Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның халык артисты, Татар моңы халыкара конкурсы җитәкчесе, татар көрәше буенча спорт ustaсы, композитор, җырчы Вил Усманов. Вил, туган исәнме? Исәнмесез, Данил. Исәнмесез. Безнең халыкта Вил югары уңышларга ирешкән, төрле өлкәләрдә югары уңышларга ирешкән шәхесләребез бик күп. Менә мин сине шушы шәхесләр арасында бер тигез дәрәҗәдә итеп карар идем. Инде кабатлау булса да әйтергә кирәк, талантлы кеше ул бар яктан да талантлы дип әйтәләр. Шулай да менә син үзеңне беренче чиратта кем итеп хис итәсең, кем итеп саныйсың, күрәсең бүген көндә? Баштан сорауга җавап бергәнче рәхмәт әйтим әле мин сезгә. Менә шушы көтелмәгән чакыру булды минем өчен. Бик дулкынланып килдем һәм бик дулкынланып утырам менә шу урындыкта кәнәфидә дип әйтергә кирәк. Чөнки мин бит карый торам, күрәм менә шу кәнәфидә безнең беренче президентыбыз утырган урындыкта кайчан башыма да килмәгән иде. Мин утырып сезнең белән шулай аралашырмын дип. Дөнья булгач төрле хәлләр. Бик зур рәхмәт. Сорауга килгәндә миңа гомер буе ике куян артыннан куарга туры килде дип инде мин концертларында да әйтәм. Чыннан да шушы шулай язган күрәсең инде, чөнки әнием инде бик моңлы җырлый, әтием көрәшче, менә Ходай Тәгалә шулай кушкан, икесеннән дә менә шулай миңа бирелгән сәләт дип әйтәсем килә. Күпмедер дәрәҗәдә инде ул әлбәттә. Ул сәләт инде күпмедер дәрәҗәдә бирә, тырышлык аркасында гына уңышларга ирешергә була. Шуңа мин инде үземне көрәшче итеп тә хис итәм. Шул ук вакытта инде җырчыда буларак мин үземне яхшы хис итәм бүгенге көндә. Әйтик инде көрәшеп йөргән елларны, яхшы формада булганда, Татарстан беренчелекләрен бик күп сабан туйлары уткан елларны, әлбәттә мин җырчы буларак үземне уңайсызрак хис итә идем. Җырлап йөрсәм дә, җырлар язсам да, ул еллардагы минем иҗатым әлбәттә түбәнрәк бүгенгесе көндәге җырларым белән чагыштырганда, җырлавым буенча да шуңа да мине беренче чиратта инде көрәшче, анар җырчы дип әйтәләр. Хәзер инде мин инде курыкмыйча җыр өлкәсендә дә әйтик, эстрада җырларында, халык җырларында, академ вокал буенча да җырларны дәрәҗәсе кирәкле дәрәҗәдә җиренә җиткереп җырлый алам дип һич кенә дә курыкмыйча әйтә алам. Бүгенге көндә инде син беренче чиратта җырчы, аннан соң көрәшче. Бүгенче җырчы, анар инде көрәшче дип әйтеп тә булмыйдыр инде, буышлырак инде хәзер мин. Юк, инде элеккеге көрәшчеләр булмый дип әйтәләр бит, барбы? Ул күңелдә яши. Күңелдә инде. Сиңа менә бу тормыш юлында һөнәр дигәннән кем булып кына эшләргә туры килмәгән, шулай бит инде. Син физик тәрбия, физкультура укытучысы да, музыка дәресләре укытучысы да, баянчы да, тренер да. Менә уйлап караганың юкмы? Бу һөнәрләрнең кайсы да булса, миңа әле киләчәктә тагын кирәге чыкмас микән дип. Башыңа да уйлар килгән? Килде, әлбәттә. Еллар узган саен менә бит инде үзегез беләсез, дөньялар үзгәреп тора, дөньядагы ситуация да үзгәреп тора. Әлбәттә, мин инде бүгенге көндә әйтик, менә миңа бүген ук әйтсәләр, менә шушы мәктәпкә кереп, физкультурадан әйтик, легкая атлетикамы, гимнастикамы, спорт игрымы, гомумән әйтергә лыжа буенчамы дәрес уздырырга кушсалар, мин керәм дә бернинди дә әзерлексез шушы физкультура дәресен уздыра алам. Чөнки минем бик каты сеңеп калды, чөнки мин 15, 16, 17 яшьлек вакытларда физкультура техникумында укыдым. Син аңа һөнәри яктан әзер инде. Һөнәри яктан мин әзер. Әлбәттә инде еллар дәвамында күп үзгәрешләр, ул анысы сүз дә юк, аны укырга кирәк, өйрәнергә кирәк, әмма ләкин дәрес буларак. Но мин инде хыялланып йөрим, әле дә шундый планым да бар. Киләчәктә барыбер дә тренер буларак, чөнки минем үземә хас булган, үзем белгән күп кенә көрәшчеләр белеп бетермәгән, тренерлар да белмәгән серләрем бар көрәш буенча. Менә шушы серләремне мин әле Алла теләсә яшьләргә, балаларга күрсәтәсем килә, өйрәтәсем килә. Әйтәле, иҗатыңның шишмә башына бераз күз салыйк, шишмә башына кайтып килик әле. Әгәр дә
синең әйткән сүзләрдән мин чыгып әйтәм, синең беренче җырың ул да булса юлымда синең эзләрең дип атала. Иҗат ителгән һәм аны тамашачыга Зәйнәп Фәрхетдинова тәкъдим иткән булса кирәк. Сорауның мәгънәсе шуннан, ни өчен Зәйнәп Фәрхетдинова, ни өчен үзең башкармадың бу җырны? Үзем җырладым, әлбәттә, мин бит анда 89 елларда яздым. Әле ул вакытта мин Баулыда эшләгән вакытта анда тренер булып һәм мәдәният йортында баянчы булып эшләдем. Мин шундай һаман да урысча әйткәндә два в одном инде. Вот шул елларда язылган җыр мин һәрбер концертларда җырладым. Баулыда, каяларда гына йөрмәдек. Аны ул җырны чыннан да халык менә ничектер шлягер буларак да кабул итте. Әле мин аны баян белән генә уйнап җырлый идем. Һәм бер Вадим Усманов ул вакытта Исән-сау иде. Аның студиясында нидер җыр яздырганда, ул җырны башкардым мин. Яздырып калдырдыммы? Һәм Вадим Усманов белән инде Зәйнәп, Зөфәрләр, алар бик тыгыз элемтәдә иде ул елларны. Һәм шунда ишеткән Зәйнәп. Мин аны үзем белмәдем дә. Зәйнәп алып, шуннан җырлап киткән. Мин әлбәттә бик шатландым. Чөнки Зәйнәп 90-нчы елларда инде ул бик популяр җырчы иде. Һәм аның аркасында ул җыр бик зур популярлык алды. Мин аңа бик рәхмәтле. Ул бит шигырьгә ки язу бер нәрсә, ә менә кинофильмнарга дип әйтик, нәфис фильмнарга ки җыр язу ул башкача формат дип әйтергә кирәк. Бүгенге көндә белүемчә синең менә язылган көйләрең ул Акчачәкләр киносериалында, Ялан аяклы кыз сериалларында яңгырый бит. Менә бу жанрга кирип китәргә нәрсә этәргеч бирде һәм гадәти җыр язудан киноларга җыр язу нәрсәсе белән аерыла? Бармы аермасы? Аермасы бик юктырдыр инде аның. Әмма ләкин барыбер темасы фильмның ни турында икәнлеген аңларга кирәк. Аның бит инде текстыннан тора күбәйбер. Мин инде текстны укымый бер вакытта да көй язганым юк. Мин менә әйтик, сез миңа хәзер бирсәгез, мин ул текстка карап, шул ук минутта бер 5 минут эчендә дә мөмкин көй туарга. Аны әйтеп булмый. Ул шул ук шигырьгә берәр ай узганнан соң көй туарга мөмкин. Шундай аны каяндыр Ходай Тәгаләдән килә инде, аны әйтеп тә булмый. Кинофильмнарга шулай шул миңа бик рәхмәтле. Менә инде ул вакытта Миләүшә Ләбибовна эшләгән вакытында шушы Ялан аяклы кызда язылды бит инде, бик матур асыл яр башкарды. Анан Акчачәкләр фильмын төшерә башлагач, мин уйлаган идем, миңа гына биргәннәр дип. Аннары белдем инде, берничә композиторга бирелгән булган икән. Конкурс формасында. Мин аны белмәм, соңыннан гына аны инде мин исемнәрен әйтмәм. Шул ук берничә текст, бер 2 шигырьне, 3 шигырьне биргән булганнар. Аннары инде алар тыңлаганнан соң минем язган җырларга игътибар иттеләр. Һәм инде аннары фильм төшерелгәндә тагын 1-2 җыр яздым да, шулай итеп минем бишләп шул Акчачәкләр фильмына җырым язылды. Һәм менә бу эш барышында дип әйтик, фильмның режиссеры белән ниндидер әңгәмә булдымы, юкмы, бәхәсләр, менә көй булайрак кирәк иде, булайрак, менә бу җирен булайрак үзгәртергә кирәк. Юк, әлбәттә, Миләүшә Ләбибовна инде миңа ниндирәк манера фильм турында, китап турында инде анда кыскача анысын үзем дә ишетеп белә идем инде. Үзем укымасам да, чөнки ул китапны менә минем әни укыган инде. Гомумән, аны бик күп кешеләр укыган бит заманда, 70-нче елларда дип әйтергә кирәк. Шул темага кирмичә генә әлбәттә аны язып булмый. Шул темасында булырга кирәк. Әле Сөмбел фильмына да яздым бит әле мин, шунда ук саундтрек буларак яңгырый. Аннары тагын Әпипә фильмына төшерелде. Анда шулай ук минем тарафтан язылган җырлар. Шуңа анда да шулай конкурс булдымы, әллә инде монда турыдан-туры менә син язасың, синекен генә алабыз бит. Юк, минекен генә түгел, анда башка композиторларның җырлары яңгырады инде, ләкин миңа әйтелде, менә текст бирелде.
Менә формасы сөйләнелде һәм шушы нигә чыгып көйін иҗат итте. Менә син әйтеп киттең, теге көй анда илһам Аллаһы Тәгаләдән каяндыр күктән килә дип менә шул иҗат иткәндә дип. Ялгышмасам, Тайсырның 100 еллыгы булды бит инде, моннан берничә ел элек. Без аны шаулап гөрләп үткәрдек. Шушы Тайсырның 100 еллыгына син Татарстан районнарынан 15 районга җыр иҗат иткәнсең. Бу бит инде планлы эшләү дип атала. Шулай бит. Димәк, син теге үстән илһам килгәнлегенә дә көтеп ятмыйсыңдыр. Кем белгән иде, менә килә бит. Килә бит. Аның сәбәпчесе бар. Аның сәбәпчесе инде Казан егетләренең продюсеры Рафаэль Евгеньевич. Миңа шундый тәкъдим белән чыкты. Аның сүзләрен, аларның сүзләрен Филюс абый Хисамуддинов иҗат итте. Менә шулай ничектер тандем барлыкка килде. Филюс абый текстларын яза тора, мин көйләрен язып Казан егетләренә җибәрә торам. Алар әйбәт дип торалар, аранжировкалар эшләнә, студияларда языла, шулай итеп. Бу сезнең шундый иҗади конвейер булган. Менә бу бит ничек туры килде ул, аның безнең барыбызны да ябып куйган вакытка туры килде. Ковид чоры булды бит инде, йөрергә ярамый, чыгарга ярамый. Ничектер менә шулай теге йолдызлар шулай туры килде. Бер интервьюңда мин сәнгатькә бер әзерлексез килеп кирдем дигәнсең. Менә син моны үзеңнең тарафтан сәхнәгә, иҗатка ниндидер җиңелрәк караш булды дип уйламыйсыңмы ул вакытта? Шулайрак булды шул, әзерлексез, бер әзерлексез ук дип әйтсәң бәлки дөрес тә булмас. Ләкин җитлеге бетмәгән килешрәк дип әйтсәң бәлки дөресрәк булыр. Чөнки мин бит инде Казан музыка училищесына укырга алдылар мине композиция буенча шөгыльләнер өчен. Мен теория бүлегенә кердем. Анда бик авыр булгач, фортепиано, рояль фортепиано буенча проблемалар чыккач, мин заявление яздым, китәргә дип инде. Булмый, мин әйтәм, бу минеке түгел икән дип. Мин бит инде ул вакытта бик каты көрәшеп йөргән, җир җимереп йөргән егет. Монда мин рояльдә уйный алмыйм. Просто тегендә минем белән 15 яшьлек кызлар, егетләр укый, алар инде музыка мәктәбендә, алар уйныйлар. Шуннар инде ул вакытта Реза Газизовна Сабитовская директор бик рәхмәтле инде. Туктале, вил синең кебек егетләр кирәк. Шулай итеп мине вокал бүлегенә күчереп, мин вокал буенча музыка училищесын бетердем. Ну һаман да көрәш белән генә тормышны алып булмый. Ул вакытларда инде өйләнеп тә куйдым, 25 яшь вакытында тормышны алып барырга кирәк. Һәм мин үзем дә сизмәстән концертлар белән йөри башладым. Теге чыганак буларак финанс. Әйтик, көрәш буенча танышлар бар. Ул вакытта бит 90-нчы елларны күз алдына китерсәгез, анда бит инде акча ягы. Үзегез беләсез шикелле, каядыр песок бирәләр, каядыр он бирәләр, каядыр нәрсә бирәләр. Бартер заманы. Бартер заманын хәтерлисез. Менә шулай итеп яшәр өчен кирәк иде. Һәм үзем дә сизмәстән килеп кирдем, шушы сәнгатькә дип әйтәсем килә. Мин бит бары тик музыкант булырга дип кенә килгән. Һич кенә дә уйлама, сәхнәләргә менеп җырлармын дип. Җырчы булырмын дип, менә шундый дәрәҗәләр алырмын дип уйламам. Тормыш инде ул менә үзенең шул көтелмәгән яклары белән дә кызыклыдыр. Профессиональ белем дигәндә менә музыка училищесы бүгенге көндә безнең менә Олпат кайбер сәнгать әһелләребез, җырчыларыбызның фикере шундыйрак, җырчы ул профессиональ дәрәҗәдә җырчы булыр өчен аңа инде һич югы профессиональ белем кирәк. Алай гына да түгел, югары белем кирәк дип әйтүчеләр дә бар. Менә бу нисбәттән син үзеңне бүгенге көндә менә бу белем дәрәҗәсе ни дәрәҗәдә ул сиңа җитте, менә профессиональ җырчы булып җитлегер өчен? Училище, чыннан да, училищелар теге кирәкле, ничек дип әйтергә, базасы урысча әйткәндә була инде, шуны нигезен бирә училище. Чыннан да мин бик бәхетле, менә Клавдия Захаровна Щербинина укытты мине, урыны җмакта булсын. Мин әле училищены тәмамлагач та аның янына кереп йөри идем. Ул һәр вакытта да мине кабул итә иде, җырлата иде. Аннары бит инде пединститутның мусвакын читтән торып булса да анысы инде үзегез беләсез. Корочка өчен дип әйтимсеңдер, дөрестән әйткәндә, ләкин барыбер укырга ул үзенә барыбер укымыйча сиңа бит инде бик куймыйлар. Әзерләнергә кирәк. Заочно булса да барыбер формада торырга кирәк. Әзерләнергә кирәк. Буны әйтәсем килә.
Әлбәттә, Клавдия Захаровна, мин бик югары җырлыйдым. Лирический тенор буларак минем белән шөгыльләнде ул. Бик югары ноталарны алайдым инде ул елларны. Шуңа ул мине консерваториягә бик әзерләгән иде, бик теләгән иде. Менә ул вакытта урынычмакта булсын, һаман кем әйтсәң дә, Хайдар абый исән иде. Менә мин дә вот Хайдар нинде уровеньда күрәсем килә сине киләчәктә опера театрында җырлавыңны дип. Ну, нәрсәсе җәлеп итмәде? Син кызык суну җитмәдеме? Нәрсә булды? Һаманда көрәшергә кирәк. Һаманда көрәшергә кирәк. Һаманда көрәшергә кирәк. Сабан туйларда җиңәм, ярышларда йөрәк тик тормый бер урында. Опера турында вроде эстрада тегесен җырлыйм, босын җырлыйм, йөрим кебек, әзмәс генә акчасы кирәк кебек. Ну, менә шул һаманда бәлки иртәрәк кирәк булгандыр. Иртәрәк килгән килеп беләкән булсам, бу шушы дөньяга. Бәлки башка төрлерәк карашы. Инде менә әле үземне сүгәм инде. Менә көрәшеп туктаганнан соңрак шушы сәнгатькә килеп керсәм, бәлки башка төрлерәк булыр идем дип. Моннан 3 ел элек, бу әле пандемиягә кадәр 2019 елда әйткән бер фикерең, җыр минем яшәү чыганагымда дигәнсең. Шулай. Бүген дә шулаймы ул? Шулай инде, менә яшәү чыганага дигәндә нинди мәгънә салынган? Матди яктан гына башка яктан? Матди яктан инде әлбәттә яшәр өчен бит менә әйтик, мин күп еллар бит әле ИП Усманов булып яшәдем, мин эшләдем филармония, Казан шәһәр филармониясыннан шактый гына еллар үзем генә эшләдем бит инде ИП булып, менә инде хәзер 2 ел мин Казан Габдулла Тукай исемендәге Казан дәүләт филармониясында инде эшлим. Шуңа күрә яшәү чыганагына килгәндә, чыннан да шул матди яктан инде әлбәттә беренче чиратта, чөнки шушы концертлар белән йөреп, эшләп, гаиләне өчен, үзем өчен шулай. Үзем белән бит инде кешеләр йөри, аларга акча түлисең, кемгәдер, менә шул инде. Шул җыр алып бара дөньяда. Җыр алып бара, җырлар инде алай теге язып, җырлар сатып, андый ни белән шөгыльләнгәнем юк. Без әле җыр сатуга соңрак тагын тукталырбыз. Менә һәр чорның үз җыры, һәр чорның үз җырчысы бар дип әйтәләр. Син килешәсеңме менә бу фикер белән? Шулай. Нигә? Бик дөрес фикер. Әйтик, менә Илһам абыйлар заманын күз алдына китерсәк, аның заманында да бит бик күп җырчылар булган. Ләкин нигәдер без һаман да Илһам абый белән Әлфия апаны күбрәк искә алабыз. Аннары әйтик, Салават Фатхетдинов килеп чыккач, аның заманында да бит инде булды җырчылар. Әле дә бар, әмма ләкин нигәдер ул нине күз алдына китерсәк, ул елларны 90-нчы еллардан башлап инде нигәдер күбрәк әйтик, аның ассоциация аның белән булачак дип уйлыйм. Ул аның чыры. Аның чыры дип әйтәсем. Хәзер бүгенге көнгә килсәк, менә барлыкка килде, әйтик, исемнәре бүгенге көндәге җырчылар аңлашылды. Аны җибәрдем. Әйтик, Фирдус Тимаев килеп чыкты. Тагын безнең татар моңында да лауреат булган Филис Кахиров. Филис бар инде әлбәттә. Аннары безнең татар моңында лауреат булды бит ул егет. Популяр җырчы бүгенге көндә онытып җибәрде. Бу шул кадәр популяр булган бит, менә хәтта исемен онытырлык булган. Ришат Тухватуллин. Ришат Тухватуллин. Менә миңа калганда, менә хәзер еллар узар. Аннары инде менә кайсы да булса, барыбер алар арасында кемдә булса калачак. Исеме белән. Менә үзеңнең ничә яшьтә булуыңа карамастан, киң катлам тамашачыга популяр булып калу мөмкинме ул? Безнең эстрадада бар микән андый мисаллар? Мәсәлән, 20-дә дә, 25-30-да да, 40-та да, 50-60-та да дип әйтик, ул җырчы бөтен катлам диярлек тамашачыларга популяр. Мөмкин ишме ул? Бик авыр инде ул. Миңа калганда безнең эстрадада 10-20 ел бәлки гомердер дип уйлыйм. Популярлык гомер. 10 ел инде ул бик әйбәт. 20 инданың Кытай бүләге китерергә дә авыр. Тамашачылар бүләге. Тамашачылар бүләге инде. Шуңа күрә менә үзегез беләсез, бүгенге көндә нинди җырчылар, менә алар арасыннан инде
айырып, менә мин үзем белгәннәрне кемнән әйтә алам инде. Алар чыннан да заманында бит инде бик зур заллар җыйган җырчылар, шулык Салаватны әйтсәк тә, Айдарны, Галимовны әйтсәк тә, Зәйнәп, Зөфәрләр, алар бит инде чыннан да. Әмма ләкин барыбер шул мин әйткән цифрага килеп басабыз бит. Шул билгегә басыла. Бер фикерең, банкет һәм мәҗлесләрдә җырлау минем өчен иң яратмаган өлкә. Ни өчен? Минем шундый бер әшәкелегем бар инде, җырчының урыны сәхнәдә булырга тиеш. Бүгенге көндә кызганычка каршы. Әшәкелек түгелдер инде ул, шундый катгый фикер. Фикерем инде шундый, ачуланмасыннар, әмма ләкин бүгенге көндә эстраданың хәзер бик күп проценты шушы банкеттагы җырчылар бик күп сәхнәдә җырлый. Һәм алып бару манералары, сөйләшүләр, шул банкеттагы шаяртулар, шул банкеттагы анекдотлар бүгенге көндә сәхнәгә менде. Ягъни тамада стиле килеп керде дип әйтәсең сәхнәгә. Моннан кутылып буламы? Ягъни мәсәлән, ул артист үзе сизеп аны бит инде бәлки көйләргә тиештер. Ярар, шакыралар җырламый мөмкин түгел, банкетында да җырлар, банкетта бер манера, сәхнәдә син икенче төрле. Була алмый шул менә, кызганычка каршы сәхнәгә шул банкет менде. Шул шир. Ну, халыкка шул андагы мәзәк, сәхнәдән әйтелгән мәзәк шул барысы да ошый. Безгә бит инде хәзер бәлки теге халыкның тамашачының теге дөнья мәшәкате белән арып туеп инде ниндер моңсу җырларны бик ишетергә теләмәүләре дә бардыр инде. Аларга ничектер килгәч ял итәселәре килә, көләселәре киләдер инде. Шуңа күрә бәлки шунлык та бардыр. Шаярту менә инде кайберләрне тыңлап куясың да, теге плинтустан астарак шаяртулар, шундай. Шуңа күрә мин әзрәк шул леше бирши әлбәттә. Мин инде бөтен артистлар буенча да әйтмим, теге исемнәрен дә әйтмим, аерым шундай сүзнең нәрсә турында барганын да билгеле. Менә без тамашачы турында сөйли башладык. Тамашачының зәвыгы. Бүген нинди аның зәвыгы тамашачының? Ул сизеләме менә сәхнәдән чыгыш ясаганда, аралашканда, тәнәфес вакытларында нинди ул тамашачы? Ул ял итәргә генә киләме, ул моңланырга киләме, ул аның уйланып та утрасы киләме? Әллә заманына карап үзгәрәме ул тамашачы? Тамашачы заманга карап үзгәрәдер дип белдем. Миңа бүгенге көнгә килгәндә, миңа калганда тамашачы ял итәргә килә. Акчасын түләй, килә, давай җырла. Минем күңелемне күр дигән кебек. Шуңа күрә менә шул теге ниндидер нәрсә алып китәрмен дип тә килми кебек инде хәзер. Просто килә ял итәргә. Менә шундыйрак мин аны тоям. Тамашачы дигәннән, менә сәнгать дөньясында тамашачыларга карата фикер һәм аларның зәвыгы турында фикерләр күп төрле. Кайбер безнең сәнгать әһелләребез әйтә, артистлар, сәнгать кешесе ул тамашачыны ияртеп барырга тиеш үз артыннан. Кайберәүләр әйтә, менә тамашачы шуны сорый, тамашачы шуны таләп итә, без тамашачының ихтыяҗын исәпкә алып чыгыш ясыйбыз дип әйтә. Син ничек уйлыйсың, шулай да тамашачыны без сәнгать ияртеп барырга тиешме, әллә сәнгать кешесе тамашачы артыннан ияреп барырга тиешме? Юк, инде әлбәттә без сәнгать әһелләре тамашачыны ияртергә тиеш дип уйлыйм. Ничек ияртергә? Менә бүгенге эстраданы күрәсез, менә мин әйткән җырчылар, шул Фирдәүсне искә алсак, ияртә бит. Менә үзенең бер манерасы бар, үзенең алып баруы бар, үзенең манера башкаруы, һәм бит халык бит шыгрым тулы заллар, ничек көн залларны тутырып концертлар эшли, менә ияртә ала. Шуңа күрә менә мин теге андый җырчыларның кулларын кысасым килә. Чөнки бөтен кеше дә булдыра алмый аны. Менә мин әйтик, булдыра алмыйм кызганычка каршы бу әйберне. Ягъни
бүгенге көндә тулы заллар тутырып, билетка дип әйтгәндә, концертлар алып бара икән. Димәк, күпмедер дәрәҗәдә бу чыгыш ясаучы артист турында бу тамашачыны үзенә ияртеп баручы җырчы дип әйтергә була. Ияртеп бара. Тамашачы иярмәсә ул килмәде. Ансы да хакы. Вилтуган менә мәгълүм булганча, эстрадада бит инде аның күп юнәлешләре бар. Безгә бик популяр булган шул попса җырлардан рок та бар, рок-н-ролл да бар, блюз да бар, тагын нинди генә юнәлешләр бар, әмма бик күп төрле. Бүгенге көндә менә шушы эстрададагы юнәлешләрнең татар җырына, татар сәнгатенә, татар сәхнәсенә интеграциясе бик көчле күзәтелә. Аңа иярүчеләр дә шактый күп, хәтта кайбер җыр фестивальләрдә безнең шундый шаукым астында узаймы. Син менә моңа ничек карыйсың? Һәм киләчәктә безнең татар җыры төссезләнеп калмасмы дигән куркыныч юкмы? Бу күренешне моннан хәтта 100 ел элек тә күргәннәр. Менә булган галимнәр, җыр сәнгатен аңлаучы шәхесләр ул вакытта сөйләгәннәр. Элек менә безнең җырларыбыз урыс халык частушкаларын хәтерләтә башлады дип, моннан хәтта 100 ел элек сөйләгәннәр бу турыда. Бүгенге көндә инде чыннан да төрек музыкасы да шактый гына безнең шәрык стиле дип әйтгәндә, шәрык стиле. Ул да инде әйтәсем килә, хәтта стиле генә түгел, тәрҗемә ителгән җырлар алар күбесе. Бу плагиат була түгелме? Турдан туры. Анысы инде аларның эше. Әмма ләкин шушы төрек җырларын безнең татар теленә тәрҗемә итеп, шактый гына популяр булган җырлар бүгенге көндә безнең эстрадабызда яңгырый, кайбер танылган җырчылар тарафыннан. Шуннан да әҗер бит яхшы, тегендә популяр булгач, безнең арада да шулай ук уңыш белән барачак. Уңыш белән бара. Андый юнәлешләрдә бар инде. Минем инде теге татар моңы дигән конкурс белән шөгыльләнгәч, минем инде зур теләгем шул безнең халык җырларын саклап калырга иде инде дип. Чөнки ул халык җырларын бүгенге эстрададагы җырчыларның бик күп проценты җырлый да алмый дөрес иттереп. Менә шушы халык җырларын безнең бик композиторларыбызның әсәрләрен, шул ук Сәйдәшев, Музафаров, Жиганов, Рөстәм Якин тарафыннан язылган әсәрләрне җырлардай җырчыларыбыз безнең булсын иде дигән шундый зур теләк белән яшим. Шундый зур миссия. Шундый зур теләгем инде. Бүгенге көндәге теге биеп кенә теге мин инде 3 көнлек җырлар дип әйтәм. Мин үземнең дә бар андый җырларым. Ул бер сезон җырлыйсың, икенчесенә төшереп калдырасың, чөнки аны беләсең, ул узакка бармый. Менә үзем язган җырлар арасында да шактый инде әлбәттә, ләкин алар арасында инде әйтәсем килә. Шушы сез әйтеп уздыгыз, син яшерен йолдыз мәллә, менә 30 елдан артык иннанарга сез һаман бергә икән дигән җырым бар. Аны шактый гына җырлар, еллар буе җырлыйлар. Бу инде Акчәчәкләр җыры өчен инде мин бик күп кешеләрдән рәхмәт ишеттем. Бу җыр белән син безнең җыр сәнгате тарихына кирдең дип әйтүчеләр дә булды. Шуңа күрә күп була алмыйдыр инде. Күп булам, бөтен җыр инде ул теге популяр булып китә алмый. Бүгенге көндә үзегез беләсез, җырчылар да һәм җырлар да бик күп бит инде яңгырый. Шуңа күрә барыбер дә тамашачы үзенекен алып калыр инде. Үзенекен. Әңгәмә барышында җыр сату турында сүз чыккан, менә мин соңрак дип әйттем. Хәзер нәкъ шул җиргә килеп җиттек. Бер әңгәмә вакытында әйткән сүзләрең булган, җырны әлегә сатканым юк, шулай да килер бер көн, бәясен дә куярмын. Менә бу көн килдеме әле, юкмы? Пенсияга чыкмадым бит. Ягъни бер көн дип әйткәндә син пенсия яшен күз уңында тоткан идеңме? Әле генә сез сорагач кына башыма килде бу пенсия. Шуңа күрә вакыт бара, шуннан да сәхнә бит инде ул яшьләрне ярата, шуннан да сәхнәдә гастрольләр белән йөрер өчен сәламәтлек тә яхшы кирәк. Син һәр вакытта формада булырга кирәк.
Моның шундай нюанслары бик шактый җыела. Ягъни син инде пенсиягә чыккач җыр сатарга ниятләп торасың. Җыр, әгәр дә сораучы булса, ул очракта инде үзем концертлар белән йөрми башласам, әйтем бит әле, тренер булып эшли башласам, җайлап кына шулай. Нигә сораучы булса, нигә сатмаска? Ул бит инде минем интеллектуаль байлыкка шуңа күрә интеллектуаль милек. Милек сорыйлар икән, кирәклек була икән, тоялар икән. Миңа калганда каршы килмәскә тиеш дип уйлыйм. Гастрольләр дигәннән, менә синең туган ягың Баулыда Слава труду гәҗите бар. Менә шушы гәҗиттең 2014 елдагы бер санында менә шундый бер мәкалә бар. Мәкаләдән мин үзеген алдым. Татарстанның атказанган артисты Вил Усманов әтисенә багышланган көрәш турнирында үзенең концерт эшчәнлеген туктатуы турында игълан итте диелгән булган. 14 елда. Шулай да 14 елда туктадымы, әллә туктамадымы? Ашыклык кертик әле. Булды, чыннан да шундый момент. Мин гомумән башка өлкәгә күчәргә дип зур планнарым бар иде. Ул һәр кешенең тормышында нидер шундый кискен борылыш? Кискен борылышлар була бит инде. Чыннан да мин елдан артык бер каяда җырламадым, елдан артык бер каяда эшләмәдем дип әйтсәң дөрес булмас инде, ләкин дөресрәге шул иҗат тукталып тордымы? Иҗат тукталып торды. Шундый хәл булды. Бу көрәшкә килгәндә, чыннан да безнең бүгенге көндә дә Баулыда шушы әти истәлегенә көрәшне уздырабыз. Ләкин шундый бер момент булды. Аннар инде шактый гына үземнең танышлар, дуслар, минем окружениедагы минем иҗатны белгән кешеләр аралашып, сөйләшеп, син дөрес эшләмисең, уйлап бетер әле, син бит әле бар синең егәрең бар. Дип, шулай әкрен-әкрен тагын бу сәнгать упкынына ташлалар. Тагын шундый хәл булды, дөрес язганнар. Үзең әйттең әңгәмә башында ул фразаны ике куян койрыгын тоту мәсьәләсендә. Менә эстрада белән көрәшне бер юлы алып барган чорда, шулай да ике куянның койрыгын тота алдым дип уйлыйсыңмы син? Юк дип әйтсәм дә буладыр. Бул инде читтән карап торганда бәлки шулайрак тоелгандыр. Җиренә җиткереп эшләп бетереп булмый. Менә көрәшкән елларны, яхшы итеп көрәшкән елларны менә җырлый башладым. Җыр сәнгате тоже шулай вакыт сорый. Гастрольләр белән йөри башлагач шөгыльләнеп булмый. Менә бу әлбәттә икесенә бик каты комачаулады. Мин яхшы гына теге көрәшеп йөргән елларны инде шул соңгы елларда инде шул теге элек калган бөтен шул сәләтем белән генә соңгы берничә елны көрәштем дип әйтсәм ялгыш булмас. Көрәшкә җырга килгәндә шулай ук көрәшер өчен инде мин бит авыр атлетика белән шөгыльләндем. Анда бик зур веслар белән эшләргә кирәк, штанга күтәрергә кирәк, анда ничәшәр тонна бер кичтә инде. Көрәшдә бит инде шактый гына авырлыкны ала. Ул шулай ук җырлар өчен мин аны соңыннан анда аңлап бетермидем, ләкин шушы авыр весларны туктатканнан соң ук сиздем, бер ел эчендә минем тавыш гомумән икенче төрле яңгырый башлады. Менә Вил, синең бит инде яшь чактан, бала чактан билгеле булгандыр музыкага, сәнгатькә талантың да шулай бит инде. Шулай да син физкультура техникумына китеп барасың. Бер караганда көрәшче булып кына да бу тормышны алып баруы катлаулы. Икенче караганда сәнгать әһеле булып кына да тормышны алып бару җиңел түгел. Шулай бит. Җиңел түгел. Шулай да нәрсә сәбәпче булды синең менә иң беренче чиратта менә көрәшкә кереп китүеңә? Кем сәбәпче булды дип әйтик? Көрәшкә инде ул гаиләдә безнең бөтен әти бабайлар барсы да көрәшкән кешеләр, данлыклы көрәшчеләр безнең төбәктә дип әйтәсем килә.
Минем әти дә инде ул теге махсус уку йортларында укып, белем алмаса да, менә шулай халык арасыннан чыккан. Халык арасыннан шулай кемнәндер өйрәнеп, күреп, карап, Сабантуйдан Сабантуйга көрәшеп, өйрәнә шулай батыр булды, район батыры булды. Менә әйтек бит инде аның истәлегенә ярышлар уздыра. Оренбур ягында безнең бит Оренбур белән чиктәш урнашкан, Башкортстан границасы безнең бер яктан. Ул тирә-якта аның батыр калмаган авыллары бар микән? Бик күп җирләрдә ул батыр булып калды. Мин инде үскәндә шуннан да бик шук идем, балачактан инде. Шуңа мин инде спорт минем беренче урында иде. Әмма ләкин тынычланган иткән вакытта кулга гармун алып уйнап утыра идем. Өйдә гармун бар иде, көрәшеп алгам. Шул гармунда уйнап, анары әкрен генә баянда уйнап китеп инде менә. Белмим инде аларны айырып та булмый. Айырып та булмый. Икесе бергә игезәкләр кебек. Шулай да синең әтиең синең сәнгатьтәге, сәхнәдәге уңышларыңны күреп өлгердеме, юкмы? Аллага шөкер, әти мин музыка училищесына укырга, Казанга укырга китәм дигәч, әзрәк бурчылды. Әлбәттә инде теге ничек әйтергә, ул инде мине көрәшче буларак, укытучы буларак, тренер буларак күз алдына тоткан. Мин бит инде гомумән икенче юнәлешкә китәм. Артист дигән исем бар бит әле. Авыл мужигы өчен артист бит инде ул ничек әйтергә. Ул шунда да чыгып киткәндә, миңа авылдан киткәндә көрәшеңне ташлый күрмә дип бер генә җөмлә әйтеп куйды. Һәм аяк терәп каршы төшмәде. Юк, көрәшеңне генә ташлый күрмә диде. Һәм шул көрәш аркасында менә мин Казанда калдым дип әйтсәм, ялгыш булмас. Көрәш танытты беренче чиратта, мин рәхмәтле көрәшкә. Көрәш дигәннән, вил менә һәр бер көрәшнең аның бит инде көч ягы гына түгел, физик ягы гына түгел, аның бит әле фәлсәфәсе дә була. Менә татар көрәшенә килгәндә, татар көрәшенең фәлсәфәсен син, аның мәгънәсен нәрсәдә күрәсең? Нәрсә ул татар көрәше? Татар көрәше ул безне татарлыгыбызны таныткан, татарлыгыбызны саклый торган бер зур чарадыр дип уйлыйм, иң беренче чиратта. Ул булганда безнең телебез дә булыр, чөнки анда көрәшкән малайлар барысы да татар телендә сөйләшә, күпчелеге татарлар. Менә ул инде татар көрәше теге бер урысча әйтем бар бит, сила есть ума не надо дигән. Мин ул әйтемне уйлыйм, ялкау кеше әйткәндер дип ул әйберне. Чөнки татар көрәшендә аның белән генә булмый. Татар көрәше булмый аның белән. Татар көрәше ул чыннан да акыл беренче урында торырга тиеш. Анда гаделлек булырга тиеш, анда хәйләкәрлек тә булырга тиеш. Ул менә татарга хас. Барысы да безгә хас. Милләткә хас. Безнең милләткә хас. Хас әйберләр. Шуңа күрә һәм татар көрәше янында һәр вакытта моң булды. Чөнки татар көрәшчеләре арасында гармунда, тальянда уйнаганнар һәр вакытта, бәйрәмнәрдә шушы Сабантуйлары тальянсыз, гармунсыз, моңсыз узмаган. Ул һаман да шул көрәш җыйган бит инде. Мисалларны күп китергә була. Инде татар сүзеннән, татар көрәшеннән хәзер менә үзеннән-үзе кирип киттек, татар моңына. Синең менә язмышыңда шунда инде менә бер җиргә туплаган менә бөтен татар сүзләрен һәм татарның менә алып бара торган шундый идеяларын. Син бүгенге көндә татар моңы халыкара конкурсының җитәкчесе дә. Менә бу эшкә син ничек карыйсың? Ул сиңа рухи канәгатьлек бирәме, әллә инде ул административ менә шундый оештыру эшләре күбрәк вакытны алагы? Миңа әлбәттә административ яктан ул вакытны ала әлбәттә, аны сүздә юк, ләкин шулай ук рухи яктан да зур байлык бирә. Менә бүгенге көндә җыр эстрадада әйтик, кемдән атап уздым, танылган җырчылар бар, әмма ләкин менә шу татар моңында лауреат булган шактый гына җырчы кызлар, егетләр әле менә шу бозны тишеп чыга алмый йөрүчеләр бик күп. Һәм алар чын мәгънәсендә талантлы кызлар, егетләр. Шуңа күрә мин теге күз алдына китерәм, киләчәктә кемнәр
Безнең эстрадабызда булачагын күз алдыйсың. Күз алдына китерәм. Аллага шөкер, безнең киләчәгебез начар түгел. Менә бу конкурска бит инде Илһам абый Шакиров мәрхүм булганнан соң аның исеме бирелде. Аның исеме бирелү җисеменә тәэсир иттеме? Нинди булса үзгәрешләр булдымы? Илһам абыйның исеме бирелде әлбәттә. Ул бит шундый моментка туры килде. Күз алдына китерегез 20-нче елны. 21-нче ел ничек безнең ковид белән. Безнең бит инде бу конкурс шушы йөреп, һәрбер төбәкләргә барып, аннан эзләп, моннан табып, барысында Казанга җыеп, барысында барлап, барысында без бит инде күрсәтергә тиешле, менә шу тыйынва аша, барысында менә шу студияда да бик күп язмалар эшләнелде бит инде. Ләкин кызганычка каршы менә шу сәбәпчесе шул, бу әйберләрне барысында эшләп бетереп булмады бүгенге көндә. Без инде читтән торып күбрәк җыеп алдык, алай иттек, булай иттек, әмма ләкин без аны югалтасыбыз килми, чөнки безнең җыр сәнгатене алмаш шушы татар моңыннан бик күп килә. Анда катнашучылар да инде шуны өстәп әйтәсем килә, әле бит әле Илһам абый Шакиров премиясе да булдырылды безнең шушы татар җыр сәнгатендә уңышлы чыгыш ясаган җырчылар өчен. Менә әйтеп узыйм әле, быел көзгә инде анарга шушы премия өчен тагын старт биреләчәк. Теге узган моннан 2 ел инде барлау дип без аны уздырган идек. Менә быел да узачак шушы Илһам абый премиясенең старт булачак һәм шушы концертта инде безнең шушы татар моңы конкурсының беренче премияларына безнең бүләкләр, премиялар, кубоклар, статуэткалар биреләчәк. Шушы зур эш алда көтә безне. Амин, уңышлы булсын. Әйтергә кирәк, бүген безнең менә җыр өлкәсендә эстрада буенча да конкурслар күп. Димәк, көндәшлектә зур дип әйтергә кирәк, татар моңына да көндәшлек зур, шулай бит. Менә бер әңгәмә бар, шунда шундый фикер яңгыраган. Татар моңының абруе бик югары түгел, аны тагын да танытырга кирәк дигән. Менә тагын да танытырга кирәк дигәндә нәрсәне күз алдында тотарга мөмкин? Абруе түбән или юк дип әйтү бик үк дөрес түгелдер миңа. Юк дип әйтеп булмый. Түбәнрәк дигән мәгънәдә әйтелгән. Абруен әлбәттә күтәрергә кирәк, анысы сүздә юк. Аның өстендә без эшлибез. Менә безнең зур алдыбызда зур эшләр тора әлбәттә. Күп кенә әйбер бит әле финанс яктан да бәйләнгән. Бу бит инде теге коммерческий проект түгел, бу үзегез беләсез. Монда шактый гына чыгымнар таләп итә. Безнең бик зур теләгебез, без Мәскәүгә барсак та, Петербургка барсак та, Екатеринбургка, Себергә барсак та, кая әйтик Оренбур ягына барсак та, кайда барсак та безнең бүтән җирдә дә шактый гына лауреат исеменә лаек булган җырчы кызларыбыз, егетләребез бар. Безнең бик зур теләгебез бар шушы регионнарда, менә шушы татар моңының оркестр белән, менә шушы үзебезнең бүгенге көндә танылган җырчыларны кунак итеп чакырып зур концертлар бирү теләге. Бу инде әлбәттә шушы ТНВ белән берлектә эшләнгән очракта бу инде әлбәттә абруен тагы да күтәрер иде дип шундый өмет белән яшибез. Катнашучылар дигәннән миндә шундый мәгълүмат бар. Менә татар моңы конкурсында нәкъ менә Татарстан җирлегеннән катнашучыларның саны кимүгә бара дип. Моны нәрсәгә бәйләп аңлатырга мөмкин микән? Талантларыбыз кимиме, кызыксыну кимиме икән яшьләрнең бу конкурска карата? Әллә башка төрле конкурсларның күп булуы, димәк, монда көндәшлек тудыра микән? Мин әйтмәс идем алай башка конкурсларның. Менә әйтик, безнең хәзер бит яшьләр әле татар моңында катнашалар, әле Вагапов конкурсында катнаша. Ягъни бер конкурстан икенче конкурска йөгри. Әлфия апа Авзалова конкурсы бар, һәм башка Салик Сайдашев. Һәрбер конкурста да шушы конкурсантлар һәрберсендә катнашып бирәләр, алар бу конкурста берсе җиңә, тегесендә икенче дигәндәй кимүгә килгәндә ничек дип әйтергә? Ул алай ук күзгә күренеп кимәде дип әйтмәс идем. Әмма ләкин безнең бит татар моңы әйтик эстрада номинациясында бик күп. Эстрада номинациясында. Халык җырында катнашырга бермә-бер ким.
Академ вокал номинациясы бар. Анысында тагы да кими. Чөнки Академ вокал номинациясында консерватория бетергән, училищеда укыган, менә махсус уку йортларында белем алган җырчылар гына катнаша инде. Менә шундый нюанслары бар әлбәттә. Халык җырында Бөтен кеше тарта алмый. Барсы да тарта алмый. Шулай. Эстрадада күп инде әлбәттә, анда бар. Вил шундый фәлсәфирәк сорау тапшыру азагында менә шушы яшькә кадәр узган гомерең турында уйлап, анализлап утырганың юкмы һәм нинди уйлар килә башка? Әле аңа иртәрәкме? Юк, ничек, әлбәттә утырасың инде, менә шушы сез искә төшергән шушы елны артык җырламыйм дип, нигә бердә юкка гына әйтелмәгән бит инде. Ниндидер күңелдә җыелган нәрсәләрдер. Әлбәттә, анализысын ел сайын һәрбер программаны, һәрбер узган ел сайын нәрсәдер эшләдең, нәрсәдер эшләп бетерә алмадың, фикерләп утырасың әлбәттә. Ансыз алга барып булмый бит инде. Син бит планлаштырырга тиеш. Бу юнәлештә эшләргәме, яисә эшләмәскәме, менә әйтергә кирәк. Или бу вообще ябып куяргамы? Гомумән, шуңа күрә ел сайын әйтергә кирәк, бу турыда уйлап, фикерләр йөртәм. Әлегә инде ничек дип әйтергә? Әлегә менә җырлар туа тора, сәламәтлегем бар инде эшләргә, йөрергә. Иҗат итәчәкмен, йөриячәкмен, җырлармын дип уйлыйм. Инде теге әле бит сравнительный алай бик өлкән поколение дип әйтә алмыйм. Шуңа күрә алдагысы Ходай Тәгалә кулында инде. Амин, шулай булсын. Иҗат итеп, эшләп, яшәргә язсын. Сиңа бик зур рәхмәт әңгәмәң өчен, шундый тәфсилле фикерләрең өчен. Киләчәктә инде иҗат уңышлары юлдаш булсын. Һәм сәхнәләрдә синең белән киләчәктә әле күрешергә язсын. Амин, рәхмәт.